Район эчке эшләр бүлеге вәкилләре киңәйтелгән утырышта катнашучыларга эш җирлектәге оператив хәлләр турында сөйләделәр. Питрәч, Богородск һәм Шигали кебек оешмалар бар. Аеруча Көе һәм Царево торак комплексларындагы хәлләр борчый. Люди туда доселяются не только с территории Республики Татарстан, но а также из ряда других республик, в частности, Республика Башкирия, соседние республики. Балих булмаганнар эшләре буенча район комиссиясе контролендә 49 укучы һәм лицей укучысы тора. 26-сы балих булмаганнар эшләре буенча бүлекчәдә исәптә теркәлгән. 20-че социаль куркыныч хәлдә булган гаиләләрдә яши. Досуг у нас организован следующим образом. На территории находится 2 футбольных поля, 5 спортивных площадок, 1 хоккейная коробка и 17 детских площадок. Детские площадки растут по мере того, как растут дома. Биредә әлеге торак комплексларының идарә компанияләре вәкилләре дә тыңлады. Алар җирле яшьләрнең ял итү һәм мәшгульлеге өчен шартлар тудыру турында сөйләштеләр. По итогам 10 месяцев 2020 года на территории Пестриченского района зарегистрирован рост расследованных преступлений с 5 до 9. Наибольшее количество преступлений несовершеннолетними совершено на территории Пестриченского сельского поселения. Это 3 факта кражи. Киңәшмәдә югарыда аталган җирлекләрдәге миграцион хәлләр турында сүз алышынды.